ойнатма. Сенен бірінші сұрау. Сен менің қазірімді келіп отырдың ба, еме? Бірінші іш етіп, сенің дедір комплекс ішедім ол ирінерінің сігітті болдың ма? Нәсе болды ол сенің? Разминка. Разминка? Сәхнеге шығар алдынан ғымымен ерте білін репетиция болсам, яйсе репетиция болмаса, кеш білін спектакль болса, тілдеріне язабыз, тез еткешілер әйтіп, яйсе ü деген хәрефләргә төрле согласный хәрефләрне әйтеп, мәсәлән, анда алыйк шулык тиранозавр дигән сүзне. И башлап китәбез. Тиринозавр, таранозавр, теренозавр, теренозавр, таранозавр, таранозавр, теренозавр, таранозавр, теренозавр. Бөтен артикуляция эшлей. Ну, мин башта аңа теге былай гына карап ятадыр, теге әйнән нәрсәгә кирәк инде? Уйлап тапканнар инде, бош катырырга. Училищеда укыганда. Мәскәүдә инде рус мөхитендә өйрәнгәч ничектер телләр гел оста йөридер, ә инде Мәскәүдән кире Казанга кайткач, Рәүф абый өйрәткән әйберләргә. Рәүф абый синдә уттымы? Һәм ул бүгенге көндә минем белән эшли дә. Чынлап, без барабыз, биләргә кунакка, ой, рәхәтләнәдек. Уйлап кара, безнең гимназиядә Рәүф абый укытты. Булды риторика дигән дәрес. Менә кая бар ул? Менә бер кайда да юк, икенче гимназиядә булды. Без исәнме ишек, исәнме пәрдә. Шай иттерәмсең? Сеңлем бер генә басым, исәнме ишек. Исәнме палас мәсәлән манда. Әйе. Бөтен берәү исенә. Кара әле безнең уртак кешебез бар икән танышыбыз. О, супер. Менә, алайса ярар. Монысын әйттең син. Әнисе син бит бар ниндер тиз әйткечне әйттең барыбер. Нинди булды ул синең? Тиз әйткеч кенә түгел ул. Любой сүз булырга мөмкин. Ибрагимова урамы мәсәлән, Ибрагимови, Абрагамова. Һәрбер теге ижеккә инде брага ана әйтмәйбез, Ибрагимови бөтен гласныйларга. Шундый кызык син ү дип әйттең, Ти татар хәрефләре белән син янышлыйсың. Димәк, татарча булсын өчен синең теге авызың дөрес торсын өчен татар хәрефләре өчен. Кызык. Мәскәүдә син кайда укыдың соң? Кайсы училище? Гитиста. Кем синең мастерың булды? Эми акыллы кеше булып сорау биреп утырыйм әле. 2008-дән 2012 елларга кадәр ГИТИС, Российский университет театрального искусства, режиссерский факультет, Леонид Ефимович Хейфиц, Наталья Алексеевна Зверева, алар прямые потомки дип әйтегәндә Кнебеля и Попова мастерской. То есть Мәскәүгә рәхмәтем зур, шиксез, чөнки монда да Казан театр училищесында мин Заһидуллин Рашид Мулгалиевичтә укыдым. Монда мин кирсәм теге яп-яшел, яп-яш бала, әти-әни итәгеннән әле ерак китмәгән, үзем Казан малае булсам да. Ә инде Мәскәүгә киткәч, Мәскәүгә кемгә син кирәксең? Беркемгә дә кирәкмисең. Мәскәүдә син беркемгә кирәк түгел. Һәм Мәскәү гомумән профессиягә карашны икенче яктан бурып җибәрде, ачып җибәрде. Әгәр дә монда миңа әйтсәләр, нету понятия ментальности дип әйтәләр миңа. Рус мөхитеме, татар мөхитеме теләсә куян. Школа бер, мәктәп бер ул Станиславский буенча. Әлбәттә, ләкин Мәскәүне бетергәч мин аңладым, бар ул. Бар ул ментальность дигән әйбер. Мәскәүдә куясы әйберләрне Казанда бик куеп булмый. Аңламый халык, аудитория. Халык аңлый. Безнең үзебезнең безгә хас булган теге культурный әйберләр бар дип әйтик. Теге шәрә килешме нәрсәме йөрепме шунда яисә. Ну, шәрә булды бит инде, әнә бит туфан куйды. Әгълем. Шәрә дип инде булды, әмма дә ләкин уместно булды микән ул. Син шуны узында, син ничек уйлыйсың, синең фикерең нинди? Бу шәрәгә ошаган тән бар, тән күренә бит инде анда, сизелә тәннең менә. Миңа калса, ансыз да буладыр дип әйтәсең. Ансы да булырга мөмкин, шулык вакытта булмаска да мөмкин. Шәрәне күрсәтү ул физик яктан күрсәтү. Әгәр дә син артисттан таләп итәсең икән, физик яктан түгел, ишеңдәге туйгыларың бушады, син шәрә булып калдың. Гомумән Мөдәррис Әгъләмовны алсак, һәм без аның иҗатын тасвирлап күрсәттек, һәм соңгы шигырьләрен укыганда ул нәрсә белән калды? Ул бер, тарих буенча ул бер нәрсәсе калды. Һәм ул гына түгел, аның шигырьләре дә бетте.
Шуңа күрә миңа калса артисттан таләп итәргә кирәге шундый эчке тойгы, шундый хис күзендә чыксын ул. Аның ниндидер битендәге жест белән нәрсәме, мимикамы, нәрсәме, что менә ул чынында шәрә. Әйе, ул кием белән басып тора. Әмма дә ләкин ул шәрә. Миңа артист буларак ул кызыграк булыр. Уйнауда, тамашачыга шуны җиткерүдә. Режиссер сән әйтсәме, иртәгә чыгып сәхнәгә чишенергә кирәк дип чишенәсеңме? На основании чего дигән соравым бар минем сиңа. Бар сорау бирәсең инде. Мин үзем укытучы, мин гел әйтеп торам, һәм шуңа минем студентларымны бик яраталар да. Шул ук вакытта син бик акыллы студентларны чыгарасың. Әлбәттә, һәрбер Фикер йөртә торган име, фикер йөртә алган. Әйе. Причинно-следственной связи дигән татарча ничек була икәнен белмим инде. Гомумән мин теге русчада, татарчада фикерле. Әйе, син бит мине шулай менә без шулай аралашыбыз инде бүген. Бүленеп. Казаннан дидең. Казанда була үсеп, син ничек татартың шундый яхшы. Камилләштердем. Әле камилләштереп бетермәдем. Эшлибез, мин дә эшлим, син дә эшлисең, мин дә Казаннан. Рәүф абыйга рәхмәт, һәм гомумән Мәскәүдән кире кайтып, татар китапларын укып, теге ишемнән генә түгел, акырыпмы, сөйләшепме, карап, күз белән йөртеп түгел, инде тавыш белән авызларын ачып дигәндә. Фикер йөртүең син нинди телдә? Бүгенге көндә менә ике телгә әйләнеп бара, Мәскәүдән кайткач бик авырый. Беренче интервьюларымны хәтерлим. Миңа әйттеләр, Зөлфәт бөтенләй татарчадан яхшы сөйләшми дип. Үзем нигә чакырдым инде, мин ничек аралашырбыз, мин көне буе уйлап йөрим шуны әйткәннән соң. Була, ул стереотип калган, беләсеңме нәрсәдән? Ул, Мен шул беренче интервьюлардан кайчан миннән сорыйлар, үз образыгыз турында сөйләгез әле. Мин менә менә и вот неожиданно вот тегендә бында татарчада әйтә алмыйм дигән урысчада булды. Татарчада фикеремне бетерә алмыйм. Шул ук вакытта русчада каядыр ниндидер урманнарга теге җырдагы сыман инде. Кримәле урманнарга, шулай ук мин. Бүгенге көндә мин алай кыенсынып тормыйм һәм курыкмыйм. Әгәр дә минем нәрсә әйтергә теләгәнем, минем иң мөһиме нәрсә әйтергә теләгәнемне минем тамашачым, минем фикердәшем белергә тиеш. Әлбәттә мин башлыйм теге татарча башлап китә алам. Шул ук вакытта аңа яисә ниндидер сүзгә тәрҗемә таба алмыйча русчага да кирип китәм һәм соңыннан кабат татарчага керәләм. Һәм мин моны теге ничек дип әйтим, бу начар дип санамыйм. Юк, бу бит без икебез дә билингвал, теге рәхәтләнеп кушып аралашу норма, нормист. Хәзерге вакытта нормист диләр. Кайнатма. Барза сәлем, бу Кайнатма подкасты, дуслар. Сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз, Болгар радиосында яки YouTube'та микән, ВКонтактеда барза сәлем. Без бу подкастка чакырабыз бик билгеле шәхесләрне һәм әлбәттә сәләтле шәхесләрне. Бүген бездә кунакта Зөлфәт һәм ул безнең Тинчурин артисты. Тинчурин театрының артисты. Казан театр училищесының художественный руководитель. 4-нче наборны җыйдык быел. Аллаһка шөкер. Бармы ниндидер инде күренәм сән сәләтле булганнар, иртәме әйтергә? 4-нче набор бик кызыксынучан набор булды. Әйе, теге әйтәләр бит. Поколение үзгәрә дип. Әйе. Мин теге сизәм һәм нишләптер булар шундый команда җыелды. Бик кызыксынучан, аларга ничектер кызык һәм алар внешний факторлар белән түгел, үзендәге үз эшләрендә булган хисләрне чыгарырга тырышалар. Ничек бу турында сөйлиләр, мен нәкъ шул әйткән сүзләрең туры килә. Алар турында сөйләгәндә, үз хисләрен чыгаралар, хисләрендә яшиләр. Яхшы, миңа ошый бу. Кара, Тинчурин дибез бит инде, име? Безнең тагын бар берничә театрлар Казанда. Нигә Тинчурин сайладың, яки Тинчурин театры сине сайлады? Ничек уйлыйсың? Тинчурин театры мине 2005 елдан бирле сайлап килә. Гомумән, әгәр дә тарихка кирип китсәк, мин Камал театрында үстем.
Менә бит. Әйе, минем әтием 15 ел баш администратор булып, Камал театрга Тормыш теңшин. акча китергән дип әйтик, шулай дип әйтик инде. Администраторның төп эше нәрсә? Куйган спектакльләрне дөрес сата белү. Аңлатып тамашачыга теге телефоннан хәзерге вакыттагыча түгел, йөреп, үз аяклары белән. Әйе, ул минем үскән вакытымда бик сизелде, әтине бик сирәк күрәдер. Әти Уфага китсә, ул ярты ел юк. Обменный гастроль булса Мәскәү белән яисә Петербург белән 8 айда күргәнем булмады. Төнлә кайтып төшә ул. Без жоклыйбыз, иртә белән иртәнге 6-да машина көтә аны, шук китте. Шул 15 ел мин менә шул Камал театрында Марсель Хакимовичның кулында, итәгендә утырдым. Ул Камал театрының булмаган пишмакларын, төрле пишмакларында булдым. Спектакльләрдә дә катнаштым. Мине теге әти бирәдер, менә бүгін синең әниң менә бу. Тапшырадыр, яисә бүгін синең әниң менә бу. Моңа тапшырадыр. Син шулай карыйдырмы? Алар теге гримеркаларда калдыра алмыйлар, зур теге спектакль булса. Минем белән үстерәтеп чыгаралар. Мин анда нәрсәдер, минем өчен зур сәхнә инде ул. Утлар яна, кызык. Менә бу профессиягә кирип китәм дигән уй ул вакытта. Ул вакытта сайламагансың, син уйламагансың. Нормальный балалар сыман, беренче класста сораганда, кем буласың килә? Әлбәттә, пожарник, яисә полиция хезмәткәреме шунда, я табибме шунда. 9-нчы класска гына килеп җиткәч, егыдан курыккач. Син егыга эләккән төшүргә эләктеңме? Беренче егыгамы? Субханалла, мин эләкмәдем. Эләкмәдең. Эләктем, беләсеңме ничек? Мәскәүгә укырга керер өчен ега кирәк. Пробный егылар. Училищедан җибәреп, ниндидер мәктәптә без бирдек, 32 балга бирдем мин рус телен. Ул вакытта нормальный ел. Онда кеше 100-гә бирәләр. Хәзерге вакытта хәзер теге 3 балалы әти булгач, кыз өчен, гомумән балалар өчен баш бераз китте уже шул темага. Хәзерге вакытта менә кызның, өлкән кызым Айзиләм тормыш иптәшем белән дәресләрне хәзерлибез. Кайбер биремнәр шундый кызык малай, даже без аларга җавап таба алмыйбыз. Бу рус телендәме, математикадан? Рус телендә математика, окружающий мир инде ул, субханалла. Нарисуйте герб. Вопрос какой? Егыда син ясарга тиешсең герб. Ну, гаилә гербын ясасын. Уйлап тапсында. Менә безнең гаилә гербы дип. Әллә нәрсәләр кыланалар бүгенге вакытта. Белмим, каялы барыр микән бу. Миңа егы эләкмәде, мин шундый шат. Мин бик яратам егыга эләкмәде. Әми сирис килгән исенең. Хәзер сорауның мәгънәсе булып чыкмады. Менә 2005 елда, мин 2004-тә кердем Казан театр училищесына, Рәшнул Галиевич Заһидуллин курсына. 2005-тә ул мине алды. Мирсәй Әмир әсәре буенча Гөлшаян дигән спектакльдә. Мин шуннан бирле Тинчурин театрында уйный башладым. Әмма дә ләкин аннары Тинчурин театры янды. Пожар булды анда, Тинчурин театры ябылды. Мин кире укуга кайттым, параллель 2 эшне алып бардым инде. Һәм 4-нче курсны бетергәч, Рәшмәл Галиев чакырды үзенә. Мине, Резидәне, Илфакны, Лияны, без дүртебез ик. Мин инде ачыктан ачык айттым, Рәшмәл Галиев, мин Мәскәүгә. Попробуй, диде. Син нинди уйлар белән Мәскәүгә киткәнсең? Мәскәүдә ниндидер мин билгеле шәхес булармын, Мәскәүдә хыял калырга иде. Калырга иде, артист буларак, яисә режиссер буларак калырга иде. Ну, театраль режиссер. Әйе. Театраль режиссер. Ничектер йолдызлар туры килмәдеме соң, белмим. Шыры да шундый кызык, бик шыры иде. Шыр гаепле инде. Шыр дип инде. Бездә гаепле, миндә гаепле. Аны бераз каядыр кай вакыт, бәлкем, ялкау булганмындыр да. Бәлкем беренче, икенче курс мин платно укыдым. Игел теге укырга кирәк. Гомумән мин кергәндә, ничегенде мин Казан театр училищесын кызыл дипломга бетереп, онда керә алмыйммы? Минем хоппа, махат чүп калам. Щепка чүп калам. Щукага, мустеатрга алалар сразу. Бюджетныйга. Ну мин нәрсәгә кирәк ул миңа музыкальный театр? Җырлап биеп йөрергә. Хотя ул вакытта мин аңламыйм. Мюзиклар, бездә бармы соң? Бездә бар. Бездә бар дип инде
ну Безнең татарларга кушаб бит җырлар. Ол музыкальный спектакль була, музыкально-драматический спектакль була. А менә шипшин мюзикл әсәрләр әллә ни күп түгел. Темалары индеме? Кара Пулат, ул менә опер якларына тарта инде. Музыкальная драма, музыкальная эстрадная драма дип алсак, анда 80% музыкадан, көйләрдән торса, җырлардан, биюләрдән торса, һәм 20% кына драматический өлеш. Ул аралашу, ул аралашудан соң персонажлар җырга чыгып китәргә тиеш. Яисә биеп, манда нәрсәме. Мин анда карар яратмыйм. Ул, Аңламыйм. Беләсеңме, Мәскәүдә ул шипшин профессионаллар эшлиләр. Мен аңлыйм, Мәскәүдә безнең халык күп бит. Турпоток зур анда. И шуңа күрә анда спектакльләр, театрларда алар гел төрлечә булырга тиеш. Кеше синең бара барып кайтты, зәңгәр шәлеңгә ни дийме, 70 тапкыр. Аңа тагын кирәк инде төрле әйберләр. Мәскәүдә шуңа күрә алар тонсыкта түгел, аларга гел яңа әйбер кирәк. Һәм Мәскәүдә шундый әйбер бар, әйбер дим инде. Әйбер дибезме? Шундый әйбер бар. Алар артистларны таныталар. Һәм тамашачы килә артистка. Ә безнең бүгенге вакытта Мәскәүдә менә афишаны да ясау, артистның, танылган артистның битен кую, яисә нәрсәме шунда. Һәм видеоролик оештырганда спектакльгә багышлап, анда да прям басым ясыйлар. Это пиар-ход и ул дөрес. Бездә ул миңа калса стартап өлешендә. Бәлки сен куркалар. Әмма син 2005 елдан булсаң да тинчурында, һәбез аны йолдыз эшлибез дә аннан, ау бездән китер дип куркалар. Минемчә. Шуңа күрә алар бүлнәс әзрәк кенә дә бирәсе килми сиңа артыграк йолдызлык. Аңлыйсыңмы? Кая китер микән татар артисты? Буага театрны. Барып уйнарга мөмкин. Ул менә антиприза дигән әйбер. Ул ике театрга да бик зур бәя бирәчәк. Менә ул бездә юк, чөнки мин ул проблеманы Мәскәүдән кайткан бирле әйтәм инде. Әйтәм түгел инде, менә күпме сорыйлар. Миңа калса кирәк ул. Без бер режиссерның кулына күнегә бездә һәм аңлыйбыз. Нәрсә ул бездән тели. Менә бездә бүгенге көндә рәхмәтле Туфан Рифовичка ул төрле режиссерларны чакыра. Әмма дә ләкин була любимчиклар, була второсортный. Артистлармы или режиссерлармы? Артистлар. Һәм әлбәттә кем белән уңайлы шулар белән эшлим. Йимит кара Скорсезе белән мәсәлән Леонардо Ди Каприо алар туктаусыз бергә эшлиләр. Режиссер кинодан оңашылган порларны әйтәм инде. Ул ничәнче киносын төшерә аны белә. Чөнки ул белә, мин әйткәнне ул яхшы эшләп бирәчәк. Әлбәттә ул любимчикка әйләнә. Әмма дә ләкин Леонардо Ди Каприо шул режиссер белән төрле образлар тудыра. Монда тудырмый торган момент кайда. Монда ничектер спорный момент килеп чыга. Гел бер үк булып чыга инде, гел. Петров варианты. Ул минем одногруппник. Александр Паль тоже минем одногруппник. Вот кара, шул дигәтләр белән син бергә булдың индеме? Бергә укыдым, 4 ел әллә нәрсәләр күреп бетердек, бергәләп кайнаштык, аларга рәхмәтлемен. Аралашасыңмы хәзер? Бармысың? Мәскәүдән кайткач 1-2 ел булды һәм соңыннан әлбәттә аларның кастинг директорлары, продюсерлары барлыкка килде. Һәм инде менә мин укытам, мин Сашаны Петровны, Александр Петровны, Пальны да чакырмакчыйм, теге студентларга бераз сүз әйтепме, нәрсәме, мастер-класс әйтепме. Юк, кастинг директорлар, продюсерлар занят, простите, занят гына диләр. Ты матурны әйтеп инде юк дип җавап бирәләр. Аңлашыла. Менә кара, шундый одногруппникларым була торып индеме? Һәм син Казанда хәзер әйтәсең килми, юк, менә кара куялектең син дип. Ләкин барыбер әзрәк кенә уйланасыңдыр бит инде. Алар белән бергә шулай ук киноларда төшсәң. Башта иратларда бар бугай, бар үзеңне ничектер ничек була сравнить. Башта беләсеңме ничек белән гофу иттеге төште бүлдердем. Мәскәүдән кайтып төшкәч, мин кайтып төштем кире үземнең мастерыма. Ул вакытта Рәшмәл Гали Заһидуллин театрны җитәкләп барадыр. Әлбәттә ул миңа тәкъдим итте бар Камалга, Фәрит Рафкатович янына. Мин Фәрит Рафкатович янына без кирип аралаштык, бер-беребезне аңладык. Фәрит Рафкатович та дөрес сүзләр әйтте. Рәшмәл Гали Заһидуллин ул синең беренче остазың, ул сине белә. Миңа сине ачыр өчен
күп вакыт кирәк. Бүгенге көндә инфраструктура чапкан көндә, ул 2010 ел театрлар менә басып киләләр. Миңа кирәк алга омтылырга. Вакытны, аңла дөрес, сиңа гына бирә алмыйм. Труппам зур. Һәм мин бик рәхмәтлемен Фәрит Рафкатовичка да, һәм аңлыйм нәрсә әйткәнен. Ул миңа әйе дә дип әйтмәде, юк та дип әйтмәде. Үзең сайлап. Үзең сайла диде. Мин әлбәттә өйгә кайтып әтиәнем белән, ул вакытта тормыш иптәшем Йөргән кызым гына, аның белән теге сөйләшеп, монда Тинчурин театры мине 2005 елдан бирле белә. Әти дә әзмә күпме Камал театрыннан соң киткәч, аннары безнең анда бераз аның вакыты шундый булды, ул бераз күчеп йөрде, чөнки дәвәтине карыйдыр әни ягыннан Камал театрын калдырырга туры килде. Тинчурин театрында да эшләп, әтине дә беләләр, мине дә теге ят итмиләр, өлкән буын артистлар. Һәм Рәшит Мулгали Заһидуллин, устазым, Артем, Резида Салах, Пескунов, Артем Олегович, Резида Салах, Ильфак Хафизов, Лия, минем одногруппникларым, бергә кайнаштык. Алар да мине үз кочакларына рәхәтләнеп керттеләр. Конечно, русча әйтмешли, чаша весов Тинчурина перевес. Һәм минем ул вакытта теге, менә Мәскәүдә калырга иде дигән уйлар мине гомумән башымда юк андый уйлар. Кайдан булгандыр ул? 2016дан булгандыр ул. Яисә 2017дән менә минем бераз терсәкне тешлисем килә башлады. Нишләп калмадым икән? Менә хәзер ташлап китим микән мин Мәскәүгә, юк микән? Мин бетергәндә Мәскәү театрлары туп-тулы. Туп-тулы кемнәр белән? Өлкән буын артистлар белән. Әлбәттә алар кирәк. Мине безнең театрымда да бик әллә ни өлкән буын турында сүз кузгаткач, аңлыйм, бүгенге көндә пенсияга ерак китеп булмый. Аңлыйм. Алар шунки китәсе килмәде сәхнәдән. Юк, сәхнәдән китсә бит, алар бит кая барсыннар алар? Алар бүтән тормышын белмиләр бит. Монда менә пиар-менеджмент, администрация, режиссер тарафыннан нинди дә булса, әгәр дә сез аларны күчерәсез икән, теге 0,5 ставкаларга, чөнки мин яшь түгел, миңа 35, мин яшь түгел уж. Карт инде. Карт инде мин әйе. Хәтта Туфан Рифович әйтә, безнең театрыбызда 3 яшь егет бар. 2 Эдик белән Илмәс һәм Зөлфәт. Менә күрәсеңме? Мин Туфан Рифович өчен гел яшь. Ябык булгангадыр инде. Әгәр дә без өлкән буын артистларыбызны күчерәбез икән 0,5 ставкага, аларга теге әлбәттә кайберләрен алмыйлар, спектакльләр, алар бушыйлар. Шул ук вакытта алар турында төрле тапшырулар оештырырга була. Аларны җыеп мәктәпкә алып барырга була. Аларның сөйлисе әйберләре бик күп. Һәм алар фундамент. Менә безгә алар фундамент. Алар беләләр нинди шыр аша үзгән ул Тинчурин театры. Күчмә театр вакытын беләләр. Әлбәттә бар өлкән буын артистлар кем башын күтәрмичә бер рольдән икенче рольгә. Аларны әлбәттә күчермиләр инде. Алар целый ставкада утыралар. Монда инде шул коллективный договор аша үзара администрация, режиссерлык тарафыннан, директор тарафыннан ниндидер менә үзара сөйләшеп, вот эти рычаги, русча әйтмешли, табырга тиешләр. Но шул ук вакытта онытмаска кирәк. Штат үзгәрми, штат шул ук 40 артист бездә мәсәлән. Яшьләр кирәк. Яшьләр кирәк. Алар уже Ромео, Джульеттаны уйный алмыйлар инде. Менә мин дә, юк инде мин, юк. Менә Шулпанны чыгарганда Резида Ириковна, режиссер Гарипова, ул әйтәдер, вот он наивный твой взгляд, дип. 3 ел узгач, что с тобой произошло? Всё, син эш болан бар. Нинди, да. Уже мировоззрение үзгәрә, наивность калмый. Һәм әлбәттә менә килгән яшьләр ул, килгән яшьләр. Ну, инде яңа кан кирәк, яңа буын кирәк, әлбәттә, аңлашыла. Ләкин атыга әйтәм бит, картларны, карт әйтәсең инде, өлкән буын артистлары. Алар өчен дә ниндидер аерым спектакльләр куярга кирәк. Әйе. Алар өчен язылган булырга тиеш. Әйе. Чөнки мен беләм, Америкада аларның бар шундый кинолары. Һәм алар белән эшли белергә дә кирәк бит. Алар үзләре үз баласымы. Инде хәзер. Менә күрәсезме, китә дә вакытында китә дә белергә кирәк бер караганда, име? Ләкин китәсе дә килми. Бу шундый. Безнең профессиядә, гомумән төрле профессиядә шулайдыр ул. Менә мәсәлән, минем әнием 70-не тутырды.
Аллага шөкер, субханалла эшләп йөри, китмим ди. Чөнки мин аңлыйм, әгәр дә ул китсә, яна. Әйе, менә шунысы бар. Кеше эшсез, өйдә нәрсә эшләргә белмичә яны да бетә. Алай кирәкми шуңа күрә соңгы көнгә рәхәтләнеп йөр була икән, йөрсеннәр дә йөрсеннәр. Бер караганда. Ләкин яшьләргә юл бирергә кирәк барыбер. Әйе. Уйларга кирәк ничектер. Димәк, 40 ставка гына бар сезнең артистларга, күбрәк ярамый инде, бөтен бирмисезгә. Әйе инде. Син үзең ничек хис итәсең менә сәхнәдә? Син менә төп героймы, беренче эшелон артистымы? Ничек син үзеңне бәялисең? Үзеңне артист буларак. Мин ничек дип әйтим, мин теге рольләрне бүлеп ятмыйм инде, бу әйбәт, тегесе начар, тегеле фәлән, һәрбер рольнең үзенчәлекле образы бар, характеры бар. Короля играет свита дигән әйбер, әгәр дә мин бүген второй планда уйнасам, мин әлбәттә коллегама максималь рәвештә ярдәм итәм һәм аннан таләп итәм. Миңа булган хисләрне, яисә ул миңа бирә икән, димәк, мин аңа да үз хисләремне кайтара алам. Була кайчан просто массада гына йөрибез. Теге шашып дурачысы итеп дигәндәй. Төрле приколлар уйлап Зеленый лампа куялар да сезгә, сез не моны уйныйсыз. Сез уйрыйсыз, бер-берсе орлашып, сез бар, карам кебек кеше. Карый. Карый, мин дә шундый кеше, мин карый торган, мин төп геройларга карап, мин массовкага карарга яратам. Дус уйныйм икән. Хәтта һәм ул вакытта син төп рисунокта калып, апашлайт итмичә, но шул ук вакытта шул тарихта калып, теге спектакльнең һәрбер вакыты бар бит инде. 1090-нчы чоры шундай. Шул ук чорда калып, әмма дә ләкин образыңны кызык иттереп күрсәтү. Это актерское Син бар, мин мастерство. сорауга җавап бирәсең килми кебек тоела. Син менә артист, булай син, мәсәлән, Славутский дибез без, Илья. Име? Аңлашыла, ул төп герой. Ул гел төп герой. Кая китмәсен. Вот. Син менә үзең син топ-10, топ-3, топ-1. Кайда син үзең ничек хис итәсең үзең? Бәяләмә бир. Тщеславие дигән әйбер булырга тиеш инде бездә. Артистларда. Әйе. Безнең темабызда бүген син әйтмәгән бит әле, син теманы шуны ачып утырам, амбиция. Амбиция турында сөйләшәбез без. Гафу Русча әйтермендер хәзер. То, что умею, многие не смогут из моих коллег в театральной жизни Татарстана. Как бы грубо это ни звучало дигәндәй, но ул шулай. Нәрсә мәсәлән эшли алмый, кем кайсыгыз? Пескунов синең кебек уйный алмый инде. Уйнау ул төрле халәт, теге һәрбер артистның үз амплуасы бар. Әмма дә ләкин икенче, өченче планны тотумы яисә образга карау тамырданмы? Но син бит типажың да төп геройга туры килә торган типаж. Бүтән әсәрләргә түгел. Кайсы әсәр? Бүтән әсәрләргә түгел һәм әлбәттә режиссердан тора. Не любят умных артистов. Уңайсыз чөнки син глина кебек түгел булып чыга инде, име? Глина кебек шул. Наоборот, глина кебек шул. Демократия дип әйтсәләр дә, мин әйттем, димәк шулай була дигән әйбер дөрес түгел бу профессиядә. Әйе, сез әйттегез. Ләкин мин карыйм ишемдәге тойгылардан, сез материалны күрәсез обширно. Спектакль тамашачының күңеленә барып җитә. Шул вакытта артистның ишендәге тойгылары аңа аңлаешлы булып, режиссерның рисуногына ятса, тамашачы кайфавайт итеп китә. Әгәр дә режиссерның рисуногына безнең тойгылар бик ятып бетми, яисә безгә аңлатып бетермиләр. Булар шундый очраклар безнең белән эшләмиләр. Кайсы режиссерга әйтәсең син намек итәсең инде. Аңлаган кеше аңлый хәзер синең белгән танышларың инде, мәсәлән, синең коллегалар. Гомумән. Синең бармы менә Тинчурин театрында иң яраткан спектакль кайда син катнашасың? Сүнгән йолдызлар. Сүнгән йолдызлар. Менә мин син уйнаганында караганым юк, Сүнгән йолдызларны. Октябрьдә була. Рәхимит. Чөнки мин Сүнгән йолдызларны Тинчуринда бер нишләп караган бар, һәм Камалда да чыкты бит ул. Ничек шундый кечкенә аудиторияле Казан, име, Татарстан, татарлар, ике театрда Сүнгән йолдызларны күрсәтә.
Бу минем өчен. Безнең классик варианты Фәрит Рафкатович биомеханика Мерхольд системасы буенча куйды. Ул аерыла. Әйе, котышкыч аерыла. Һәм әлбәттә мин кичкә чакта йөргәнем Сүнгән йолдызларга, мен гимназия ничә тапкыр бардык без анда, чөнки ничектер яратты аны безнең укытучы. Без берничә тапкыр бардык. Һәм миңа ошамады. Гипертеатрализованность анда. Анысы мин әллә син монда йөргәндә мин кычкырдым: "Сәрвәр! Сәрвәр!" Шундый андый хис тумый мин жәлләмим, ничектер мин испанский стыдым, шундый хисләр туадыр минем аны караганда. Мин ышанмыйдым. Шулай кычкырып, менә шундый моменты. Камалга бардым, мин изначально уйлам Сүнгән йолдызлар үзе кызык түгел әсәр дип. Аңлыйсыңмы? Шуңа күрә. Теге шулай бир монда карадым да, монда алар нидер теге Тибет чашларын кушып, нәрсәдер тагын өстеп, смотрибельно. Уже карап булырлык әйбер эшләгәннәр, әйбер спектакль. Менә шундый моменты бар. Сиңа Сүнгән йолдызлар әзерге вакытта сиңа көчле дип саныйсың? Безнең театрыбызның бер йөзек кашы. Ул әлбәттә без анда теге 10 ел инде репертуарда булып чыга. Артистлар инде алмашынып тора. Ул әлегә вакытка Аллага шөкер безнең шул Аулаги дигән күренештә генә яшьләр үзгәрде. Беренче наборым уйныйдыр ул вакытта. Без аны шул 2013-тә чыгардык микән? Аулаги. Әйе, Риздә Гарипова чыгарды. Яшьләр китте әлбәттә, аларына артистлар киреп утырды. Минем коллегаларым инде бүгенге көнгә кадәр бара, һәм без тегән ничек әйтим, теге пафосны дигән әйбер юк. Алар шул ук бүгенге көндәге күп кешеләр. Әйе, 1912 еллар, 13 еллар тасвирлана әсәрдә. Актуаль хәзерге вакытта мин. Хисләр шул ук. Әйе. Ой, шун әйтим, ничек без үзгәрмибез, ничек без акыл артмыйсың безнең әйтим. Нәкъ шундый кайгы, нәкъ шундый рефлексия, нәкъ шундый юк менә алга атламыйбыз кебек. Менә карыйм да мин шул әсәрләрдән күптән түгел не булдым. Чеховның "Три сестры"сында име. Һәм әйтим, нәкъ шундый ул кызлар нәрсә турында уйлаган ул елларда име. Без дә нәкъ шуның белән без кайчан әз генә булса да үзгәрмибез име. Үсмих миләрбез. Шыр. Без шырга ярыклашырга тырышабыз, яисә шырны үзгәртергә тырышабыз инде, ләкин аудиторияны да үстерергә тырышасыз булча. Туфан белән бу әзрәк кенә аудиторияны да үзгәртеп карарга тырыштыгыз сез. Сез менә мин белән бит Тинчурин театрына йөри, мәсәлән, мәктәптән килгән балалар безгә бездән сорап тормыйлар, кая барасыз килә. Сез барасыз, менә сез киләсез. Анасын инде авыл аудиториясы дип беләм инде мин, авылдан киләләр автобуслар белән. Һәм менә сезнең аудитория бер мизгел картая өлкәнәя башлады. Име? Шундый мизгел булдымы ул? Күпчелек спектакльләр, күпчелек түгел инде, Туфан Рифович килер алдыннан әлбәттә теге авылларга направленность булган микән инде. Нәрсәме шундыйрак дип әйтергә дә була, әйтмәскә дә була. Белмим, Казан кешесе дә аны карыйдыр. Туфан Рифович әлбәттә инде бераз молодежный сленг кертә башлады. Менә күптән түгел генә флеш-крэп мәхәббәт чыкты. Әйе, антропосишка тоже. Сен дә кем булып уйныйсың әле? Мин анда Афаринов, ботаник, шул компьютерный гений, криптовалюталарны майнит итеп ятам. Бөтенләй бу яңа аудитория өчен эшләнелгән әйбер булып чыга бит. Чөнки чыннан да моны әбиләр карамый. Аудитория бездә. Бармы соң менә йөрми булып чыгаймы? Әзер түгел аудитория. Беләсеңме, монда төрле яктан сораулар биреп була. Бармы соң ул, яисә дөрес сата белмиләр микән ул, яисә дөрес куелыш түгел микән ул, белмим. Менә без артистлар кай вакыт ул флеш кирип, менә күптән түгел генә 11 сентябрьдә уйнадык. Тамашачы партерда бары, субханалла, тамашачы партерда. Партер почти тулы иде. Но шундый ничектер ул җиңелчә генә позитив. Русча әйтмешли, инглиз телен кушып на easy. Без үзебез кайфовать иттек, тамашачы да кайфовать итте. И без даже шок каттык. Була. Августта уйнадык 0-0.
Тур келмеген инде. То есть тамашашы Матч менен юк. келди. Кул чабырга керек, конечно, кул чабыга инде деп ийме? Озакта, билесиң, ол шундай сыйык кул чабуулар деп айтабыз биз артистлар. Өз ара сүйлөшкөндө. Сезесиңби сыйык кул чабуулар? Сезем. Тиги телер, телемес. Мында мене сураулар то, biz дұрыс ишлемейбизби соң? Я сен нәрсемисиң мында? Нинди почему не замыкается? Почему не замыкает? Почему не происходит этого оргазма, гафуй тегезин? Ну это факт. Это нормально, потому что тамашашы УТП деген ничек деп айтелер? Уникальное торговое предложение. Иә. Буларга тиеш бизден, biz тамашашыга нәрседир вот где вот этот пробел? Сен андай пробел булган көннәрне сен кайтасың да идея уйланасың. Нәрсә эшләгән микән, мин дөрес эшләмәм, 100%-ка Мында мен башта үземне шәйни дирим. Үсә, аңлап, спектакльләрне куеп, менә артистлар белән эшләп, студентларны тәрбияләп, аңлый башладым. Мында теге артистлар гына түгел, мында төрле факторлар. Мында алар күп. Администрация, режиссер, артистлар, зритель, распространительлар. И вот где-то возникает пробел. Я исә дөрес аңлатмау, я исә дөрес эшләмәү, я исә менә материал манда, нәрсә манда, белмим. Менә бармы шундый спектакль, Тинчуринда сиңа менә чыгасың килми инде, уйныйсың килми. Сен куйганнар инде, син аны куйганнар инде сине артист шунда. Ниндидер роль биргәннәр. Син тагын бу спектакль инде дип чыгасың. Андай бармы? Бардыр минемчә. Ул бит һәрбер эштә дә бар ниндидер. Шундай. Беләсеңме, андай уйлар теге чыкмыйм әле бүген дип андай уйлар дөресен генә әйткәндә юк. Мин дурак. Мин фанатик. Беләсеңме, мин балаларга да, студентларга да шулай әйтәм. Театр ул шундый бер бина дип әйтикме соң, бер мәктәп, тормыш мәктәбе, кайда син үз тойгыларыңны һәр вакыт үзеңдә уятасың. Менә мәсәлән, Төш дигән спектакль бар бездә, Туфан абый Миңнуллинның. Без анда оркестр буларак утырадык. И төрле ситуацияларны мин менә утырган вакыт, әлбәттә, мин карыйм, Илфак артыннан, Гөлназ артыннан ничек алар уйныйлар. Һәм параллельно шул ук вакытта, әгәр менә хәзер хатыным шалтыратып, Вазилә юкка чыкты дип әйтсә. Шунда уйлар килә башкаймы? Үземне ничек, нәрсә булыр икән минем белән? Алла сакласын, буларга язмасын. Но буларга мөмкин шундый спектакль. Һәм ул тойгыларны уятырга кирәк. И менә мин ни өчен до этого да әйттем. Многие не делают того, что делаю я. И мен студентларга да әйтәм. Надо качать себя. Качать психологически. Тамашачы килергә тиеш һәм онытылырга тиеш, что син Зөлфәт, син Артем, син Резидә. Син Сәрвәр, син Мәхдүм, син Афаринов, син анда Маратмы, кемме? Полное погружение булырга тиеш. Ул вакытта ты будешь стоить дорого. Ну как уж дорого? Мне ничья зарплата артистның театрда? 40 килядыр инде. Ну, аңа карамастан бар училище, бар төрле проектлар, бар кая чакыралар, шабашкалар дип әйтеп була инде, туйлар, юбилейлар алып барабыз, диджей буларак та утырабыз, шигырьләр дә сөйлибез, чакырсалар, төрле кичәләрдә, чараларда катнашабыз. Фильмнарга мин бик аек карыйм. Әлбәттә, режиссерның күзлектән карасак, минем нурлы йөзем, чырайым дип әйтик. Туры килә икән, режиссерның башында, ага, менә мондыйрак кирәк, менә. Худой, остроносый. Типажың бар син, типаж. Типаж, менә шундый кирәк. Әлбәттә, ул мине ала. Әгәр дә анда авыл малайы икән, ну кая инде мин авыл малайы. 60 килограммна авыл малайы була алмый бит. Без 41 ел балалары дигән әсәрдә егетләр төште бит инде, Анда алар бит торслары күренә анда.
бір мезгіл. Анда бір хатын сөз ғана нинди сош елларында шундай балалар булганмы инде таза дейм. Ошол упущение. Әміне, ода ябырға тиеш булган булып чыга инде. Әлбәттә. Опять ул артисттан тора. Мин күптән түгел генә дөнья күрде, теге елны төшкән Кара урман дигән фильмны Муса Джалил турында. Ул материал турында мин кыскача гына, әгәр дә син сорау бирсә әйтәм, шулай да әлеге вакытка миңа әллә нәрсә әйтергә ярамый, чөнки NDA дигән договор бар. Әле узманыймы? Әле ул узмаган, минем әле режиссер белән, сценарист белән утырып сөйләшеп алырга кирәк, нәрсә әйтергә ярый, нәрсә әйтергә ярамый. Ул дөрес әйбер. Бар кухня, ашырга ярамаган дигән әйберләрне, бар нәрсә әйтергә теләгәне безне әйтергә җиткерергә. Режиссер конкретно бәя куйды. Зөлфәт. Сакал. Үстерәбез. Әйе. Монда үстерәбез, тырнакларны үстерәбез. Майның 15-ләрендә без аның белән күрештек, шуннан бирле тырнак кисү ярамый. Мин беренче премьеркага килгән идем. Самолеттан килеп төшкәч, мине Белорус фильмга заткач, анда шул режиссер белән очрашу иде. Иң беренче кулларны биришкәндә, кулны биреп, үзенә борып, отращиваешь? Молодец. То есть, насколько важно для режиссера любой мелочь. Чәчне үстерү, мондагы бөтенләй прыщлар чыга икән, чыксын, булырга тиеш, сатмаска. И ул прописан бөтенләй бер. Менә ул үзгәрү. Менә ул профессияңа аек карау һәм үзеңә таләпчән булу. Бүгенге көндә, авыр бит әле. Шулай бириләреме, кулберләре? Күпмеләр, Мин ышанам андыйлар. Ну, аларга ничептер бит барбер режиссерлар аларга да карый. Аларны булмаган күрә сойлармы алар? Режиссер ничә? Ансы инде режиссерлардан сорарга кирәк. Кинода бит безнең начар. Гафу итегез, конечно. Но күп кино безнең начар. Карарлык түгел. Беләсеңме, ничек мин дип әйтермен. Аның өмете бар. Өмете бар. Мин гел йөрим, мин гел түләп йөрергә тырышам. Кайбы чакны әйтә, ой, шундый карарлык түгел Ләйлә диләр миңа, мин киноны. Мин вакытымны жәллим дә, но билетны алам. Бармыйм. Но билет алынган. Өмете бар. Кеше йөргән дип сизелсен, прокатта акча җыелсын дип. Аңлыйсың, мин аны эшлим. Ләкин әлегә без әле ортта калабыз кытышкыч. Монда беләсеңме, наверное, нәрсәдән буладыр. Бездәге театрда күнеккән 4-нче стена бар икәнен һәм тамашачы ерак утыра бит инде бездә. И без инде хисләрне бирелеп уйныйсың. Театрлаштырып. Кино нәрсә инде ул? Вот объектив, әйдә пошел. Ул күздә генә чагылырга тиеш. Син әгәр дә сиңа нәрсәдер ошамый икән, ул ничектер күздә, мимикамы. Даже мимика особо уйнамый. Манера чыга башлый ниндидер. Һәм ул синең манера. Ну, синең манерың, син бит барбер уйныйсың, син ничектер геройның халәтенә керәсең. Син инде техника, Станиславский дип әйттең, син Станиславский бит нимә? Станиславский, Михаил Чехов. Син уйлап табарга тиешсең, нәрсәгә ул бүлмәгә керде. Шундый бит аны ничек кыскача гына. Әлбәттә, причинно-следственная связь булырга тиеш. Ни өчен мин бу бүлмәгә кердем һәм гомумән әлбәттә, мәсәлән, мин Маратны уйныйм икән, мин кем ул Марат, үзем биографичны төзергә тиешмен, нишләп ул мондый, нишләп шундый, нишләп ул шундыйны кия, нишләп ул мондый шалбарда, аның нәрсә акчасы юкмы, нәрсәме? Менә выстраивается образ среднего достатка, не среднего, богатого, не богатого. Хотя текстта ул әйбер юк. Сез аны үзең уйлап чыгарасың, режиссер белән, сценарист белән сөйләшеп уйлап чыгарабыз. Аннары менә барлыкка килә инде наблюдениялар. Ул артистлар күзәтергә тиеш кешеләр артыннан. Урам ул кладезь наблюдений, монда кем генә юк. Богатейлардан алып бомжга кадәр.
просто кеше артынан күзәтә белергә кирәк. Һәрбер кеше уникаль бит ул, үзенчәлекле. Кемдер ни өчен Сен була. язып аласыңмы аларның уникальлекләрен или истә калдырасыңмы? Кайберләрен истә калдырам, кайберләрен Отработкасын, видеога төшерәм. Кайберләрен видеога төшерәм, ягә кайтып компьютерга отгружать итәм, чөнки ул миңа в перспективе ярдәм итә. Гомумән теге укырга кирәк, укыганда фантазияң туа башлый. Бу былайрак моның башы былай булырга мөмкинме? Яисә ул сөйләшкәндә гел аның теге теле озын слюна выделяется дип әйтик. Гел шундыйрак аның нәрсәме. Яисә вроде спокойный, но гел аны нәрсәдер борчый, менә бер шул кул гына. Ул синең белән сөйләшә, төрле образлар һәм алар күп. Һәм алар артыннан дөрес күзәтергә кирәк. Һәм менә шул образны тудырганда теге аңлап, белеп, режиссер белән аралашып, менә хәзер менә булайрак эшләп карыйм әле. Яисә, менә булайрак булса ничегрәк микән? Дигән живой диалог булырга тиеш. Спектакль чыгарганда да һәм кинода да. Кара, аудиторияны сизә микән? Яки ул тулы образны күрә дә аңламыйдан, нинди теге пазллардан җыелган синең ул образың. Аны белмәскә дә мөмкин бит, аңламаска да мөмкин, ләкин сиңа кирәкме сиңа кемдер килеп әйтсә, менә син шулай эшләдең, мин аны сиздем, бу пасхалкаң. Пасхалкада булмаска мөмкин, ул чыннан да бу кулына име. Һәм кем булса әйтсә, син сөенәсеңме? Аны Дөресен генә әйткәндә, мин сөенәм шуңа, әгәр дә бу теге фильм яисә спектакль булса, кайбер менә танышлар, артистлар да киләләр, я отключилась. Мин шундый яратам андай берне. Я отключилась. Ты не ты. Танымай, сиңа дип караган. Минем өчен ул звездочка. Мин бәс ничек мин аңлыйм, яхшы спектакльме, начар спектакльме. Мин телефонга бер тапкыр карамасам, яхшы спектакль. Вакытны карый башлыйм икән. Все бетте инде, все. Артистлар югалттылар синең игътибарыңны. Потому что артистлар ул вакытта не занимаются делом. Не действует. Тамашачыга нәрсә кирәк? Действие. Тамашачыга нәрсә кирәк? Конфликт. Ну кара, менә Тинчуринда шундый момент бар, белмим, менә кайсы булдың, күбәләктәй утка оча дигән спектакль. Син уйныйсың анда. Син көләсең. Көлмә. Көл. Менә аңладың син нәрсә әйтәсең килгәнен, аңладыңмы син? Почти, сорауыңны биреп бетер. Ул анда сәхнә буйлап, хатын-кыз йөгереп йөри туктаусыз. Ничек алда куенда өчен яулыгыңны. Юк, ул яулыгын бәйлим дип, бөтен сәхнә буенча 1-3 минут йөгереп йөрде. Ул хронометражны арттырыр өчен эшләнә бу режиссер белән. Ул берничә геройны ачмый. Мин утырам уже, кайчан бу йөгереп туя инде, мәйтәм, бу яулыгы белән. Нәрсәгә кирәк ул? Шундый алым дип әйтик инде. Милләр 2 йөгерсен. Бер яктан ичә. Беләсеңме, монда теге хурларга да мөмкин, хурламаска да мөмкин. Мин ул спектакльдә катнаштым. Хәзерге вакытта ул бармый. Бүгенге көндә репортаждан алдылар. Юк, алмадылар, ул әле чыгып калмады. Но бүгенге көндә дөньяда шундый вазгыять булганга, анда бераз образ буенча, минем образ буенча, мин сугышка бармас өчен качып ятам ул урманда. Яннары үз-үземне акларга тырышам, кем ул, нәрсә ул, нәрсә. Әлбәттә, бу дөрес түгел. Качу дөрес түгел. Менә бөтен шул спектакльдән бердән-бер миңа ошаган әйбер дип әйтмим, кеше, ул син булдың. Мин аны көчкә түздем, ул спектакль кара. Көчкә. Мин бәсмәсә сиздем. Син чыктың, кул чапканда. Син чыгасың килмәгән кебек сиздем мин. Син чыгасың, син аңладың кебек теге. Нәрсә эшлим соң мин бу спектакль? Кичкилектем мин монда дигән әйбер укыды. Мин импат. Мин шундый кичкенә генә әйберләрдән сизеп алам, менә шуңа күрә сөйләдем, бу спектакльне әйтер микән, юк микән? Әйтә алмыйм, ни өчен әйтә алмыйм. Әлбәттә бар шундый спектакльләр кая партнер брас жайлы уңайлы түгел. Бар әсәрнең кайбер җирләре аңлашылып бетмәгән яисә минем эчке тойгыларым аны үзенә кабул итмәде. Бар. Һәм алар нишләптер күбәямы соң, белмим, миндә микән проблема.
сұраулар туа, мен ол сұрауларға жауап іздерге тырышам. Менің мында бұл әсерге келгенде, енді бұл спектакльға келгенде, менің біріншіден Зөфәр абайға рахметімді айтасым келе, алған үшін біз оның біле эшләп қарадық, субханалла. 4 ел ішінде ол персонаж өзгере алмейді. Менәвәрә турында сүз бар инде анда. Анда яшь менәвәрә бар, һәм карт менәвәрә. 4 ел ішінде мен даже хәзер менә паспортым үземдә, әгәр дә мин алсам, мин аны 20 яшьтә алыштырган идем. Анда менә бу сакалны бераз ябыштыр да инде шул фотога. Бераз монда морщиналар бардыр инде. Әллә ни үзгәреш юк бит инде. Ә монда 4 ел ішінде 2 разные актриса уйный. И шуңа күрә минем иң беренче невоспринятие этого материала было в этом. Дип әйтик русча. Каршылык. Либо син аны тапшыр бер актрисаңа. И ул менә шул воспоминанияларга кайтып, кире бу дөньяга килеп төшәдер. Анда шулай да бугай 45, 40 или 39 шунда 45, 40, 45, 41 шундый воспоминаниялар белән кайтып барадыр. Ну, миңа калса артистка да кызык булыр ул. Бүгенге көндә секундында үзгәрергә кызык булыр ул. Миңа да, мәсәлән, миңа шундый образ бирсәләр, миңа кызык булыр. Син әле генә трагедияны уйныйсың, ә шул вакытта тың имне син кайттың үзеңнең яраткан кешеңә, һәм ул сине белән нәрсә бу. А монда получается, син вот, и алар никак не пересекаются. Алар даже параллель түгел. Әйтәм бит, анда тамашачы оңгырайып калды бугай, аңламыйчы, берсе аңламыйчы. Мин беренче кайнатма. Так, юрауларга ничек карыйсың син? Беләсең, ну это все, наверное, безнең башта бөтенләй бер и кайгырак әлбәттә. Ну, син бит барбыр, татарларда диктем. Артистларда бар бит, сценарий төшсә, утырга кирәк ул сценарийга. Шундый ырым-шырымнарга шанасыз. Юрау да бит шундый вариантларга керә, син аласың сен китап, яки карта чыгарасың, яки ниндидер үзең уйлап тапкан юрауың булырга мөмкин. Син анда юкмы андай эшләмисеңме? Бар инде теге үз менә тизәйт кешеләремне әйтеп нәрсәме шунда. Яхшы әйтсәм, яхшы була дип. Чөнки беләсеңме, кайбер вакыт шулай хатында бар ул минем. Беләсеңме ничек? Шарфыңны ки инде. Мен иртәгә тамагың авыртса, миңа әйтмә ярыйм. Син тамагың авырта. Потому что ул каты сүзле. Ал әйтеп ярам син, без әйт. И мин башта йөргәндә, мин әйтәм, "Что ты каркаешь?" А хәзер с возрастом. Слушай, может, поедем туда? Беләсеңме? Не. Дип сизел, интуиция. Какая-то вот бараның нәрсәседер баран. И кай вакыт мин даже ишенче набор белән мин аны чакырам спектакльләрне чыгарганда, без хыялыйлар профессиядә, без ушабыз каядыр бит инде. А ул гади тамашачы күзлектән карый. И миңа ул бик важно. Мин куйган менә бу әйберләр аңлашыламы юкмы? Тахир Зөһрә дигән әсәрне чыгардым күптән түгел генә Фәтхи Бурнаш белән коллегаларыма рәхмәтле. Режиссер буларак. Режиссер буларак. Чакырдым. Бу саңлашылам. Но вот тут этот, ну, не поверила я ему. Опа, и мен аңлыйм то, что да. Где-то мои упущения, где-то я не объяснил дигәндәй русча. И без ничектер менә шундый тандемда яшибез дә инде. Яхшы. Бәлки шуның турында сорауында булыр. Юрау дигән рубрика бар бездә имен. Без бит инде бу подкастны Ями Music Label белән бергә эшлибез. Ями Music Label син беләсең инде, Flash Crab, мәхәббәт булганга күрә, анда безнең төрле яшь музыкантларыбыз, карт, өлкән, төрле егетләр, кызлар җырлар чыгаралар име. Һәм син хәзер сойлап буласың бер җыр име, 5 җыр чыгарам, һәм син бер җырны сойлап аласың да. Һәм без юрыйбыз. Нидер сорауга. Син нәрсә бурчыдыр бәлки. Ниндидер сорауым бардыр галәмнән. Һәм галәм сиңа нә бу җырлар аркылы ниндидер юрау бирәчәк. Әйдә. Нинди сорауым? Әйдә. Так, сорау, да? Әйдә. Так. Тагын спектакль куеп булыр микән? Әлбәттә, мин сиңа җавап бирәм, булыр. Мин сиңа беләм. Да, монда юраусыз да.
Яра, тогда режиссерлар рәтіне кірермен мекен мен? Сен шо артисттықтан кетіп, режиссер боласың келей? Кетіп те бенде до конца кетіп түгіл, әмі дәләкі мен теге артистлар білән спектакль шығарғанда эшләуі қызық. Теге аңлатып, теге студентлар белән ул бер хәл, ә менә профессионал артистлар белән һәм ул алар бит әлбәттә күнеккәннәр теге амплуага, ә минем кайберләрне икенче амплуада күрәсем килә. Һәм алар белән бергә казынасым килә. Изләнәсем килә. Икенче төрле күрәсең килә инде алар. Әйе, һәм тамашачыга да аларны икенче яктан түгел, ашырга дип мин аларны аша алмыйм, әгәр дә артистлар үзләре ашалмаса. Режиссерны иң беренчедән кем итте? Артист итте. Гениальный режиссер тот, кто гениально поработал с артистами. Менә, ышанам. Әйдәне шуңай, режиссер булып китеп булыр микән дигән име? Әйдә, бик яхшы сорау. Элина дигән җырчыбыз бар, безнең Янгын дигән җыры бар аның, име? Сәйит Алур бәйет дигән, име? Зәринә Хомай дигән җыр. Гауганың әрәм итте. Һәм Алсуның Яра дигән җыры. Кайсы җыр сиңа ошап китте? Менә Янгын, бәйет, Хомай, әрәм итте, Яра. Кайсысын сайлыйбыз? Кайсында микән безнең? Булсын биш. Бишенчесе. Яра. Бик миңа ошый бу вариант. Әйдә. Так, мин хәзер сиңа куям бу җырны, име? Әйе. Без башта аңларга тиеш, без ничә минут, ничә секунд икәнен. 4 минут та 7 секунд. Тыңлайбыз. Ич тыңламыйбыз. Сиңа сөйләргә кирәк ничәнче минутта, ничәнче секундта булачак сиңа. Әйдә. Гениаль, мин яратам шундай берләрне. Ничәнче минут? 4:07, кайсы минутыннан тыңлашабыз? Так, 1 минут 13 секунд. 1 минут. Так. Куйдым. Так, сорауыбыз безнең Зөлфәт режиссер булып китер микән? Ниме? Режиссерлар рәтенә керер микән? Әйе. Туган күңелгә озын сүздән түгел бер караштан белдерәмә яшьләр түгелә. Ну, монда нәрсә? Бер караштан ук булып чыга синең чыннан да режиссерлыкка кирип китү. Амин. Әйе, булачак бу, минемчә. Амин. Сиңа үзең ошаса, именно бу режиссерлык эше икән, эшләргә кирәк. Чөнки әйтәм бит, мин сине аңлыйм, синең хатының бу шундый төпле хатын дип аңлыйм, мен күрәмим, Медик. Медик. Косметолог, медик әле. Син эшеме ботокс эшеме син? Кадыймы? Әйтәме? Әйткәлиме? Нәрсәләр төрткәли инде шунда. Руку набивает инде русча әйтмешли. Хәзер уже юк. Хәзер башта ул мин стартап өлешендә генә. Хәзер брас может нәрсәдә это. Юк инде тыңла. Син бит артист, синең йөзең Мин былай да забальзамированный бит. Безнең өйдә кыш көне 21 градус җылылык. И безгә беләсеңме? Так комфортно. Теге носки белән йөрибезме? Мин үз йортым белән торам бит инде. Теге зур ишле гаилә булгач. Без прям кайфовать итәбез, теге ялан тапи йөрү, яисә өйдә эссе була икән. Без прям целенаправленно төшерәбез ул температураны. Була шундай вакытлар, чыгып киргә әле карга. Әйдә. Шумук. Ялан аяктан шунда йөрү. Балалар да безнең арттан. Ну, менә шундай үзенчәлекле инде без. Юк, шуңа күрә. Әйтәм бит, син үзең иҗади шундый менә летящий дип әйтергә кирәк инде, име? Сиңа төпле хатын кирәк. Һәм ул әйткәнне сиңа тыңларга кирәк, чөнки ул менә байт басып тора тиеш синең артыңда, име? Һәм әйтергә, син аны тыңлап, ул сине чыгарачак алга. Мен беләм бездән, чөнки минем әнием шул әти белән шундый пар. Әти шундый, әни булай. Ну, мин шулай дип әйтермен, наверное. Кайбер иратлар, җегетләр минем белән килешмәсләрдер бәлкем. Иратны ират иткән кеше ул гафу итегез, шуны дөресе шул, кем? Хатын-кыз. Мин ризалашам. Мин угодить итергә теләүдән түгел. Әлбәттә бар матриархат, бар патриархат. Бер интервьюда мин шулай әйткәнем, аннары мине разнесли, имештер, все понятно, бу подкаблучник. Ашаганда кием үтекләгәндә но мунчаны төзәгәндә патриархат барлыкка килә. Хатын керми ул эшкә. Яисә 2 машинабыз бар. Хатын бүгенге көндә кадәр белми кая
жидкость для омывалки салларга. Чөнки аның проблемасы юл. То есть ул белә, что ул утыра ремонтланган, караган машинага. Һәм миңа да ул кирәк. Монда патриархат. И то есть менә кем нинди күзлектән карый инде. Но әлбәттә бала тәрбияләү системасы безнең уртак. Но ул балалар белән күбрәк булса, әлбәттә мин аның сүзләренә килешәм. Теге медик буларак мин аны тыңлыйм. Югыйсә минем әнием дә медик. Ну, әни теге совет чорында булса, ә бүгенге көндә үзгәрешләр бит инде, күпме вируслар, нәрсәләрме. Мин хатынның, тормыш иптәшенең сүзенә кулак күбрәк салам. Бар инде әлбәттә, кая ул шуны дөрес. Яхшы критик инде, яхшы критик. Яхшы критик. Кайбер вакыт миңа да әйтә ул. Ул неожиданно гына спектакльгә килә дә. Менә столбищеда күптән түгел генә уйнады, колай түгел булай. Беренче пәрдән уйнадык та, ул әйтә, "А ты чё халявничаешь?" Я такой, в смысле? Слушай, Кисуль, я устал. Ну ладно. Иди, выйди, скажи остальным зрителям, что ты устал. Мы пришли, заплатили деньги, ты чё, за Киру? И я понимаю то, что, ну, дөрес. Шана дөрес шу. Ойнатты сине. Да, и... А мин сиздем, ул балалар белән карый, малайлар белән, ике малай белән кыз авылда. Уртанчы малай булай да утыра, тегеләй, кичкенә малай, теге башта булай кирип шумканы, аннар Аника, телефон, тегеләй фәлә. И менә икенче пәрдәдә минем төп задачам, чтобы минем малай миннән күзне вообще не оторвал. И это получилось. Но попотеть пришлось. Ну, конечно. Эшең шундый. Ярар, рәхмәт сиңа монда килгәнең өчен. Бик күңелле булды сиңа аралашырга. Миңа җитмәде. Чын күңелне әйткәндә. Миңа Тагын чакырга кирәк булачак дигән өметтә. Амин. Килергә насыйп булсын бер Ходай. Рәхмәт. Рәхмәт. Кайнатма.